Сәлем дуслар, минем исем Гөлнара, мин штаб татарның координаторы буларак, безнең бу җәй айларында бик күп чараларда катнаштым да һәм үзем дә инициатор булып йөрдем. Менә инде әйдәгез беренче безнең Мәскәү өлкә Сабантуенда без төрле уеннар оештырдык, квест моны алып бардык. ВК квестын без яшьләр белән аны бергәләп ясадык һәм аларны оештырдык. Шулай ук без Мәскәү өлкәсе Сабантуенда төрле чарышлар уздырдык. Күп кешеләр булды, яңа кешеләр белән таныштык, яңа кешеләрне чакырдык Мәскәү өлкәсе Сабантуенда. Бик матур, яхшы ясадык. Аннан тагын безнең инде һәр елны Мәскәү Сабантуенда да без шулай ук катнаштык. Безнең яшьләр палаткасы булды Мәскәүдә. Шулай ук Мәскәү Коломенский паркында. Шулай ук без инде кичке программаны үзебез уйлап һәм безнең өчен дискотека кичке Сабантуй инде ясадык. Анда бездә бөтен төрле яшьләр булды, татарлар да, башкортлар да. Бөтенсен чакырдык, бөтенсе өчен куанып, бергәләп дискотека шундый гөрләп үтте безнең Мәскәүдә. Анысы инде 6 июльдә. Һәм инде тагын минем без бик төрле милләтләрдән татарлар белән аралашабыз. Мин дә үзем Дубай татарлары белән, Анталия, Төркия татарлары белән һәм Китай татарлары белән инде күрешкәнем бар. Анталиядә без бу елны менә 14 июль ayında бергәләп Мәскәү татарлары белән шундый зур чара Сабантуйда шулай ук уздырдык. Анда без бик күп Мәскәү татарларын чакырдык. Төрле Мәскәү татарлары моннан Мәскәүдән күчеп Анталиядә яшәүчеләрне чакырдык шул Сабантуйга. Анда без үзебезнең әлбәттә татар төркемен дә чакырды Хәзинә. Алар чыгыш ясады. Бергәләп менә шунда таныштык, очраштык, чыгыш ясадык. Менә шулай итеп шундый Төркия татарлары да, төркияләр безнең Сабантуйны күрде. Аннан соң без инде Түбән Новгородта булдык Сабантуйда. Анда без 4-5ләп машинада Мәскәүдән бергәләп яшьләр белән моннан чыгып инде шул Түбән Новгородка барып җиттек. Яңа елдан М12 елында бардык һәм шунда да без Түбән Новгород татарлары белән аралаштык. Анда автономия бик көчле, алар белән һәр вакытта да тыгыз эштә бергәләп шулай итеп инде шул Сабантуйда барып кайттык, таныштык яңа кешеләр белән, Салават Фатхетдинов белән дә шундый гөрләп үтте Түбән Новгород Сабантуе. Шулай итеп бик күп Сабантуйларда катнаштык, йөрдек. Бу җәй инде безнең өчен иң актив булды. Төрле милләтләргә дә барып кайттык. Инде хәзер Мәскәү өлкәләргә һәм Түбән Новгородка барып кайттык. Менә шундый актив җәй үтте.